Тамшылардан матурлык хасил була. Су музык белән бер бит ул. Нинди генә тавышларны яшереп сакламый ул үзендә. Шулпы шылтыравыда, кызлар җырда баранда. Шал шулман үзенең моңнарын тын гына тарата. Алтын балык кызлары да дуслары белән нәкъ шул моңнарны тыңларга дип елга буйлап сәяхәткә кузгалдылар. Республикабызның иң гүзәл урыны шушы Шулман елгасы буйларындадыр, кызлар. Йөгрек елга йөрәкләргә омтылыш бирә. Шуңа да дулкыннарны күзәтергә яратам мин, кызлар. Зәңгәр һавасы мәхәббәт сафлыгын хәтерләтә. Назлы җилләр нәкъ дустың кочагында шундый йомшак. Читтә яшәүчеләр аны җирсү диләр, кызлар. Безнең Татарстанда туган ягыбызда гына мондый матурлык. Шуңа да мин чит илләргә барырга бер дә яратмыйм. İşitiler senin ütkeninden Yaş kızlarının şılpışınları Tuğan tilide tuğay şiiriyeti Küngeliğinde seydeş nunları Halkın ruhu bol köy bayrağında Кызлар, сез беләсезме, бу елгада сирәк очрый торган 35тән артык балык кызыл китапка кертелгән. Алар арасында ак балык һәм форель дә бар. Балык тоту мине тынычландыра, фикерне топларга ярдәм итә. Балык тоту буенча Гөлия, сиңа үз бизнесыңны ачып җибәрергә кирәк. Шулман елгасында алтын балык та юк микән? Менә шәп булыр иде ул, Бүтән хыялларыбызны тормышка ашырыр иде.
Jeynin maturo yastaklarını da Jangara hatinel yarlarını da Şık cemel demiler şafağını da Yılmayalar güller bulunu da Kışlar sayırı Yeşil kuvakları da Yaşav motorluğu turunu da Yeşil kuvaklarına Yaşav motorluğu turununa Hatırlatı bize dostunların Uynemenim yaptı yıllarım Mehamatım dertı bir yıllarım Gözler olur var bir yolda Koşular sayırır Yeşil kuvaklarına Yaşav motorluğu turununa Koşular sayırır Yeşil kuvaklarına Yaşav motorluğu
Сөйлешмеңіз, балықны қорқытасыз. Жайның соңғы күнләрендә теплоходка шығып, үзебезгә матур истәлек бүләк иттек без әйме кызлар. Әйе, Лениза. Менә алтын балыкта тотсакмы, Лениза? Кызлар, мин тоттым. Кызлар, алтын балык тоттым. Карагыз инде. Кызлар, килегез. Илсия, мен теге син әйткән фикерне уйлап торам әле һаманда. Балык тоту бизнесын ачып җибәрсәң, шәп булыр иде ул. Кайтасы да килмим менә, ял буйышмасам кызлар әйме. Кызлар, рәхәт әйбер күп булмый ул. Күп тоттык бит инде, әйдәгез кайтыйк. Монда ялларны кызлар безгә ешрак ясарга кирәк. Сәяхәтләрнең планын үзем төзим.